Свердлов өлкәсе Лена Шагыршан шигыре «Сагыз». Исегез китәр, карап торсагыз, бер туктамыйча чәйним мин сагыз. Йөргәндә дә, утырганда да, эшләгәндә дә, тик торганда да, лаш-талыш итеп, шарт та шырт итеп, дәрестә генә бик шыпырт итеп. Чәйнәргә тамам, бетем шомарып, авыздан ап-ак куак чыгарып. Исем дә китми ашка чәйләргә, авыз калмыйш сагыз чәйнәргә. Әни шелтәли, кызым, үзәккә үтте шушы сагызым. Файдасын беләм, тазарта тешне, тик күп чәйнәсәм, калдыра эшне. Ашатмый ашны, эшләтми башны, саруны хәтта кайната башлый. Вакытын белеп, чәйнәсәм ярый, озакка китсә, авыз дарый.